Яңа йылдыз проектының җиңүчесе көчле булырга тиеш, талантлы булырга тиеш. Ниндидер яңалыгы булырга тиеш аның. Куйган максатларын үтәргә тиеш. Онытылмаслык кеше булырга тиеш. Ул талантлы, харизматик. Үз эшен яратырга тиеш. Үзенең энергиясын халыкка биргән артист шикелле булырга тиеш. Яңа төс кертергә тиеш. Ул бар якында сәләтле булырга тиеш. Үзенә ышанырга тиеш. Ул гомумән аркалыгын артистлардан аерылырга тиеш. Үз кешенә ышанырга тиеш һәм халык мәхәббәтен яуларга тиеш. Йылдыз атылганда теләк телиләр, ә йылдызлар кабынганны күргәндә нәрсә эшләргә? Хәзерге минутларда сез экраннар артыннан реаль егет-кызларның йылдыз булу өчен реаль адымнарын күзәтәсез. Хәерле кич, дуслар. Сезнең белән мин Гөлназ Сәфәрова. Әйдәгез яңа йылдызның 8нче сериясенә бергәләп күзәтү ясыйк. Ранис Валиевны проектның Данила Козловский дип йөртәләр. Озын буйлы, харизмалы егетнең чыннан да танылган артист белән охшашлыклары бар. Ранис белән якыннанрак танышыр өчен безнең иҗат төркеме Менделеевск районы Турай авылына кайтып төште. Шунда Ранис безгә үзенең яратканын бердән-берен күрсәтте. Әйе, ул безне кадерле мотоциклы белән якыннан таныштырды. Әйдәгез бу сәяхәттән репортажны бергәләп карыйк. Сәлам сезләргә, нурлы йөзләргә. Без бүген Менделеевск районы Турай авылына килеп җиттек. Монда безнең катнашучыбыз Ранис Валиев тора. Ничек тора? Ничек яшәп ятабыз? Хәзер белербез. Ранис, сәлам. Сәлам. Ничек хәлләр? Әйбәт үзең? Әйбәт, Аллаһка шөкер, исән сагына килеп җиттек. Бик озак килдек. Бигрәк ерак торасың икән син, ниме? Казанга гына күчеп китәргә исәп юкмы? Бар. Бар, менә бездән без хәзер инде белербез. Күчәме Ранис, юкмы? Алдагы минутларда белерсез. Әйдә керәбезме? Кертәсеңме? Әйдә. Алайса монда безнең әлеге нуктада килеп җитүгә кар ява башлады. Шуңа күрә кыш җитәшәме? Әйдәгез. Әйдә киттек. О, Калина, Лада Калина. Бу Калина синекеме? Минеке. Нәрсәгә кирәк сиңа машина? Машина миңа авылга кайтып җиргә кирәк. Кайдан? Эштән, Чаллыда. Син Чаллыда торасың, әйме? Көндә кайтып йөрисеңме? Юк көннә түгел. Ял көннәрендә. Менә ял көннәрендә шушы машинада Ранис кайтып йөри. Әйдә, өйгә кергәнче шушында теге йорт тирәләрен карап килик. Күз аллап. Әйе, күз аллап килик мәсәлән. Менә монда мин күрәм гантельләр бар икән. Гантельләр бар, бәлки инде мускуллар да бардыр. Куртка эчендә без моны күрәбез. Бу синекеме? Бу минеке. Или син не поле чудес унесың, аның микрофоны шундый. Здравствуйте. Поле чудеста булган юк бит. Әйе, юк, син берсенә шөгыльләнәсең, әйме? Әйе. Менә монда тагын беләсеңме, мин шулай күземә күренде шушы мотоцикл, иш мотоциклы, балкып торган кып-кызыл төстә, әйдә янына барыйк әле. Әйдә. Әйдә. Бу мотоцикл синеке. Безнеке. Кем белән? Абый белән. Абый белән, әйме? Йөрим ул хәзер бүген көндә. Әйе. Йөри, хәзер дә утырып китә алабыз без аңа. Теләгем булса? Теләгем юк, салкын. Шушы мотоциклда синең теге күрше авылларга кызлар затканың бармы? Бар. Димәк, син авылда беренче егет, теге первый парень в деревне, сине кызлар яраталармы? Шушы мотоцикл булгангамы, булай җырлагангамы? Беренче егетте түгел, ләкин кызлар беренче егеткә караганда күбрәк яраталар. Шулаймы ни? Әйе. Беренче егет бар инде, әйме? Бар. Беләсеңме син аны? Белмим. Аңлашыл. Яра, әйдә, салкын, Ранис, керәбез. Әйдә. Мунча яктың безгә, әйдә, якмаган булсаң, мунча. Эй, менә. Әйтегез әле, менә без әле генә кирдек урамнан, шулай бит йорт тирәләрен карап кирдек. Ранис булышамы теге шунда теге ишек алдында эшләргә? Мислим апа, сез әйтегез әле. Алар бөтен эштә эшләр. Ранис, Марат, әйтегез әле, менә кайтасыз шулай ял көннәрендә, әйме? Менә гел шулай мул табыннар белән каршы алалармы әтиәниләр? Әйе, тырышалар. Гел шулаймы? Менә синең яраткан ризыгың нинди? Сезнең яраткан ризыгыз? Менә әйдә Марат синнән башлыйк. Әнинең пешергән яраткан ризык. Пешмаклар Пешмак. Әйе, син Ранис? Алма пирогы. Алма пирогы. Әнчә бәлеш түгел. Бәлешләре тау. Әйе, мин сездән бәлеш көткән идем. Аның хикмәте шунда, алма сортыннан тора. Безнең алма сортыннан пешергән әнинең бәлеше искитмәле. Ни рецептын бирсә әлеме, Мислим апа? Менә безнең күптән түгел бит инде яңа йолдызда Ранисны күрсәттеләр, шулай бит теге кастинг өлеше ниме? Бергәләп карадыгызмы менә? Гаилә белән бергә җыелыштык, шулай утырдык. Инде авылдан ук теге спорт ярышына әзерләнеп көттек инде. Бары шатлыклы минутлар бит инде ул. Телевизордан күрсәтәләр.
Менә шатланышып карадык. Менә Хәзер теге не күршеләр, анда туганнар шалтыраттылармы соң ранисны котлап монда шалтыраттылармы? без инде моны теге уйламадык та, яңа ел кичендә телефоннар шалтырый бит. И телефоннар шулай шалтырый башлады. Мине иптәш малай шалтыратты инде. Син дә алдан ук хәбәр итмәдең ди, менә ди күрсәткәннәр шулай белмәдек тә ди, Ранисның җырлап йөргән инде. Мәйтан кадәр белдең инде. Ранис, әйдә, сез хәзер утырып шейләрегезне чыгыз, алга менә сез икегез бөтенләй эчмәгәнсез. Рафил абый, Мөслим апа. Шул без Ранис синең өйләрегезне карап килик. Димәк, Ранис, син туып үскән йорт шушы инде, ойма? Шушы. Шушы йортка мәктәптән икеләр алып кайттык инде, синеме? Булгалады. Әле сине спортсмен диләр, бу дөрестә дә шулаймы? Шулай. Менә монда күрдем мин шушы турникта син атынып үстең инде, име? Тартылып. Кызганычка бу минем турник түгел шул. Кемнеке? Атиника. Син тартыла беләсеңме соң бу турникта, юкмы? Беләм. Әйдә тартыласыңмы соң? Юк, инде син башта беренче күрсәт. Юк, син тартылачаксыңмы саннары? Аннары я. Әйдә, менә ничек кенә тартылуыма карамастан, син дә тартылып күрсәтәчәксең, име? Я. Менә кара. Әйдә әле. Только кабатлыйсы түгел. Менә кара. Менә булай эшлисең, име? Менә булай эшлисең. Менә кемне китәсең менә. Менә минеке шулайрак булды. Әйдә әле. Тартылу дип шитайсың. Әйе. Хәзер мастер курс сезгә күрсәтә. Ранис авырдан гына тартыла минем шикелле түгел. Шайсыз инде. Тартыла менә җайсыз инде. Әйдә керәбез. Киттек шунда алга таба. Менә монсы зал. Диме? Зал. Монда әле гитара маллаймы. Гитара залда түрдә тора, ул инде без килгәнгә генә шунда турдамы, яки инде ул гел шунда торамы? Юк, бу аны шунда урыны. Урыны шунда? Син шушында килеп, теге йөрәгең яралангач, кайбер чакта җырларны аласың да, шушында утырып язасың, димме? Күңелгә җатканда. Күңел җатканда. Менә монда ул кресло качалкалар да бар. Ансы кемнеке? Монсы инде Атиника. Гаилә башлыгына кыймы? Гаилә башлыгы. Шушы телевизордан сине Яңа Йолдыз проектында карадылар инде, диме? Синең өчен чыгарттылар. Мин дә монда идем, бергә карадык. Бергә карадыгыз, диме? Менә проект турында сүз килә, Яңа Йолдыз проекты турында. Анда инде теге кастингка килгәндә син уйлаган идеңме, бәлки мин финалга узырмын дип, менә шулай буласын белмәдеңме? Финалга узу турында минем өметләр бар инде. Булай дик, узуга 70% куйган инде мин үземә. Ничек шулай? Мин үземне мораль, психологик яктан үземне шуга әзерләдем. Үтәргә кирәк дигәндәй мәгънәдә. Хәтерлисеңме менә гариза җибәргән көнеңне шушы проектка? Әйбәт хәтерлим. Мин проектны соңгы көннәренә кадәр инде моны азактарак кына белдем. Шуңа күрә тиз генә уйга фикерләргә килгән бөтен илһамны җигеп, шулай итеп видео төшереп проектка җибәргә уйладым. Алар үзара абысы белән сөйләштерделәрме? Вакыт үтте, соңгы көн ничектер җавап килде, төшереп җибәргә кирәк. И алар инде машина белән кайда чыгып киттеләр. И шунда төшереп кайттылар. Менә Ул үзе миңа әйтте инде башта. Мин дә күрдем андай тапшыру булачак икән. Катнашып кара дидем. Нинди өлкәдә эшлисең әле, тагын бер таныштырып кит әле, син бит инде иҗаттан ерак булган өлкәдә. Мин Rivalcom компаниясында эшлим. Эшлисез? Без измерительное оборудование төрле технологик сфераларда җиткезәбез. Измерение уровненда безнең направление. Rivalcom безнең компания Россиядә алдынгы компанияларның берсе булып тора үз сферасында, һәм без шулай ук чит илләр белән бергә эшлибез инде. Синең эшең нидән гыйбарәт? Минем направление ул мин инженер-конструктор. Профессиям буенча без проектлар ясыйбыз, моделируем 3D модельдә, измерительное оборудование ясыйбыз, күбесенчә аларның чертежларын, проектларын тормышка ашырабыз һәм готовый продукт итеп чыгарабыз. Монда эшләү синең ул инде күптәнге хыялыңмы, балачак хыял идеме? Былай әйткәндә, инженер-конструктор профессиясе миңа бик ошый иде электән инде. Әлелеккә совет документаль фильмнары булганда анда күрсәтәләр инде, үзенә кызык итеп җәлеп итә бәлки чактан. Былай миңа үземнең күңелгә ятышлы эш. Шулаймы, син ләззәт алып эшлисең инде, Әйе. Аңлашылды. Менә җырга килгәндә, шундый өлкәдә эшләгәч, индеме, балачак хыялы булып, инженер булып булгач, ничек син җырга килдең? Җырга минем күңел үзе тартты. Мин бәлки чактан инде җырлар тыңларга жарата идем. безнең бабасының инде әнисе ягыннан гармуна калган иде. Анда кунакка кайткачтан Кукмара районында инде шул гармонга ничектер игътибар итте инде, ул да без игътибар иттек. Әнисенә әйтте инде, как бы, алайык инде гармонны алыйк. И шул гармонна кайттык, аның инде теге телләрендә бузылган инде.
Ну шулай да интерес тугачтан алып кайттык инде без аны. Әле ялгышмасам син җырларда язасың име? Инженер-конструктор буларак кайлардан илһам килә сиңа шушы җырлар язарга? Илһам шул бөтен профессиядан килә инде ул. Көндәлек тормыштан, кичергән хисләрдә, ниндидер тормыш ситуацияларыннан барысы бергә җыелып килә дә инде. Аннары менә бер мезгилдә әйтә, җитте вакыт дигәндәй, менә тупланды, хәзер язарга була дигәндәй. Ә җырның сүзләрен дә көендә үзең язасыңмы? Әйе. Ничәгә якын җырың бар бүгенге көндә үзең язган? Бик күп түгел, ләкин сан хәтерләмим. Күбесе эштә. Юк, менә бер 10ннан артыкмы? Юк, бер бишәүдер. 5. Менә шуларның берсен безгә җырлап күрсәтәсеңме? Әйе. Менә җырлар, шигырьләр алар бит инде булай гына барлыкка килми, кешенең күңелендә димәк нәрсәдер бар, ул күңел халаты. Менә шуңа күрә әлеге җырлар берәр кемгә, берәр нәрсәгә багышлап язылганмы? Берәр кемгә багышланган җыр әле юк. Юкмы ни? Юк. Нәрсәгә багышланган? Күбрәк инде нык хисләргә, мәхәббәт, кыянәткә, үзеңне җиңүгә, менә шундый формадагы хисләрне, менә алар тулганда күңелгә менә шундый җырлар туа. Менә хыянәт турында сүз кузгатасы килә, хыянәт турында инде җырлар да язгач, имеш шундый хыянәт, мәхәббәт. Димәк, синең башыңнан үткән әйберме бу, сиңа танышмы бу әйбер? Бу әйбер таныш, аны күп кешеләр үтә инде, без беләбез. Шуңа күрә күп кешегә хас булган хисләрне инде мин менә шулай җырга язарга тырышам. Менә аеруча сиңа ничегрәк танышу? Миңа күп кешеләргә шикелле инде син чын мәхәббәт белән кешене сөясең, яратасың, килеп чыга теләгән планнарың һәм синең мәхәббәтең бер хыянәт белән барысы да киселә. Менә шул хис инде ул. Димәк, синең йөрәгеңне яралаганнар индеме? Яралаганнары бар. Әз генә тырмап алдык тик. Әз генә, ләкин ярасы биттеме соң инде аның хәзер? Күптән инде. Менә синең йөрәгеңне яуларлык кеше бармы әле? Шушы җир йөзендә, Менделеевский якларында. Мин өмет итәм бардыр дип. Үзем эзләнәм. Өмет итәм бер көнне, якты, матур көнне без бер-беребезне очратырбыз дип. Әле пока дөресен әйткәндә килен булырдай кешеләрне якында күргәнем юк, макталар бардыр инде. Әле пока менә шулай. Кызлар, Ранисның йөрәге буш, Ранис җырлар яза, гитара да уйный, шуңа күрә рәхим итегез. Welcome. Ранис, синең идеал нинди ул менә? Ниндирәк кызлар синең күңелеңне яуларга мөмкин? Авыр әйтергә, кызлар төрле характерлы була, үзләре дә төрле дөньяга караш була. Мәхәббәт бит ул шундый үзенчәлек. Иске нәрсә, ләкин һәрбер йөрәк аны яңарта. Мәхәббәт. Юк, менә синең идеал накта кызлар алар төрлеләр була, төрле характерлы. Менә синең идеал нинди булырга тиеш? Нинди характерлы? Нинди чәчле андаймы? Авыр сорау. Ул хатын-кыз булырга тиеш менә. Жаны, тәне мине жараткан менә шундый. Монда менә теге без инде анкета уйнасак та була. Сары чәчлеме, кара чәчлеме? Кара чәчле. Так, кара чәчле. Берсе булдымы? Кичкенәме, озынмы? Бик кичкенә булмасын да, синдә үзеңдә озын бит инде. Ярар, менә кара чәчле, теге уртача буйлы кызлар, Менделеевский якларыннан булса, тагы да әйбәтрәк инде. Жаны, дәне белән Ранисны әгәр дә яратсагыз, менә карагыз аңа, менә әгәр дә хәзер үк күреп алып яратасыз икән, языгыз. Все. Менә шул. Менә кара, синең балачагыңа кайтасы килә минем, балачагыңа. Ниндирәк бала идең син? Шукмы, шук түгелме, ниндирәк? Шук. Һәр бала шикелле, ул да инде уйнап, шаярып, көлеп үсте. Безнең белән һәр вакытта да аяк арасында буталып йөрде, бәләкәйдән үк таңгырак бирми торган иде. Әйтәсең, шиткәрәк китәреп мишә әйтмәләр безгә. Юк инде, кирә үзенекен әйтә торган. Хәзер дә менә шулай булып калды. Беләсеңме, сине Данила Козловскийга охшаталар. Мин шул моны түгел беләм, үзем дә күргән бар. Син үзең ничек уйлыйсың, һәм гомумән яратасыңмы син үзең башка кеше белән чагыштырганны? Бик яратып бетермим инде башка кеше белән чагыштырганны. Ләкин уңган шәхесләр белән чагыштырганда ул күңелгә әзрәк җылдык китерә инде. Үзең ничек уйлыйсың, ошагымы синең юкмы? Юктыр. Менә сине гомумән теге тагын бер кешегә охшатканнар бармы? Үзең әйткәннәр бармы? Син бит менә шуңа охшагансың дип. Бүтән кешегә юк, ләкин бүтән милләт кешесенә охшатканнары бар. Әйдә, ал синең достыңны. Мин бик озак тик сиңа ышандым. Синең сүзләр
автор башкаручы Ранис Валиев. Күпме яшисең, шул кадәр укы диләр. Ә сез моның белән килешәсезме? Профессионал педагоглар командасы бүген дә үз киңәшләрен безнең конкурсантларыбызга җиткерә. Группа, вперед. Извините, секунду, о чем вы разговариваете, не понимаю. Это уже зрители, вы такие же, о чем поем? Да, что у нас? Где мы? Какой город у нас? У нас какой город, а? Это что это такое было сейчас? Вы что себе позволяете? Я сказала еще раз, это маленькая модель большого шоу-бизнеса. Как вы себя ведете, так вы на сцене также шуруетесь. Вот это все то же самое. Все это уважаемые зрители, солидные люди, будущие мегазвезды эстрады. И что вы себе позволяете вот это? Опять начинается, да, вот это все? То, что было на кастинге, то, что я говорила вам? Давайте. Достаточно. Что скажем, уважаемые мои будущие мегазвезды? Мурашки. Вы что скажете? Эмоции поддельные. Поддельные. У вас? Чувства трио не было. Чувства трио не было. Гениальный. Гениальный. Я могу вас сейчас разделить. Тебя в один город, тебя в другой город, тебя в третий город. И все, и вас нету. Становимся вот тут. Закрываем глаза. Задача сейчас чувствовать друг друга и синхронно делать шаги. Настроить так сейчас дыхание и сердцебиение сердца одинаково, что с закрытыми глазами вы понимаете, что мы синхронно сейчас делаем шаг и идем. Делаем шаг и идем до конца. Секунду, я не давала команду. Вот, видите? Она и на кастинге была деловой колбасой. Задача ваша до конца проекта вот это упражнение сделать на расстоянии, в принципе, 1,5 метра друг от друга. Сейчас вы очень близко друг к другу, пока начало. До окончания проекта, если вы сделаете вот так до конца с расстоянием, синхронно чувствуя, вот так идя, это будет супер. Вы тогда будете гениальной командой. Если вы это не сделаете, вы распадетесь, я вам 100% говорю. Я сейчас не гадаю на картах, я говорю с точки зрения профессиональной истории. Закрываем глаза, а мы все смотрим внимательно. А можно это делать синхронно? Шаг, остановка. Откройте глаза. Я говорила. Теперь надо подстраиваться под них. Еще раз назад. Открываем глаза. А подышать не пробовали вместе? Это получается упражнение, это дети делают. Наладить дыхание, подышать. Положите руки друг другу на грудь. Вот на плечо, куда угодно. Вот так на грудь положите. На грудь. Лучше дышать. Да. Вы туда. Закрыли глаза. Подышали вместе синхронно. Сердце должно биться одинаково, в синхроне. Да, еще дышим. С руками делаем первый шаг. Стоим. Дышим. А что вы все время отстаете опять? Нога почему отстает? Стоим. Шаги непростые, как будто вы впервые после гипса. Всегда очень тяжело ходить. Вы так бежите, наплевать, бу-бу-бу-бу. Так и будете поверхностной группой, никому не нужной. И плохо кончите.
Вас никто вспоминать-то не будет. Останавливаемся. Что было в финале? Держали ритм вместе. Ритм вместе держали. Стали уже более синхроннее, правильно? Что еще было, Ислам? Начали друг друга понимать. Еще? Они начали друг друга слушать. Дальше. У тебя что? Мужики начали прислушиваться к общему дыханию, потому что они не один человек, они как одно целое, как вселенная. Поэтому я рад, что они начали слышать. Попробуй теперь без рук. Откройте глаза. Настройте, вспомните, у вас были руки. Они сейчас просто, вот ваша физическая рука здесь, а компьютерная какая-то вымышленная ваша, тонкое тело, оно трогает руку, ну, так сказать, другого человека. Нет. Посмотрите. Ну, еще раз. Вот это называется всеслышание, всевидение. Стоим. Дальше. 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 Почему вы все время, как вас зовут? Вы все время отстаете, вы все время в своем ритме. Вы в команде также, да, у вас свой ритм, у вас свои отношения, вы всегда задерживаете ногу. Вы не идете с ней, девочки уже вот так пым-пым, как газельки. Пым-пым, как газельки. А вот вам почему-то хочется задержать. Вы же понимаете уже ритм. Вы же уже идете 8 шагов. Почему вы продолжаете отставать? До конца проекта в синхроне пройдете с расстоянием 1,5 метра друг от друга. Будет хорошо. Нет, значит, вашей группе конец. Все-таки нужно решить вопрос общего синхрона, потому что девочки очень разные, все как-то по-разному и по темпераменту, и в синхроне не работают, поэтому у меня такое вообще ощущение, что там одна солистка, а двое дуэт. Но надо смотреть дальше, я думаю, что у них все получится. Выходит первый человек и встает в любой позе, совершенно любой, хоть так. Но желательно поярче, да, то есть попытайтесь проявить фантазию, сделать позу яркой. Там, я не знаю, что угодно, что придет в голову. Выходит, встал, прошло пара секунд буквально, ушел со сцены. Выходит следующий человек, повторяет его позу. И так до последнего. Всем нужно повторить первую позу. Следим не просто за первым, повторяем за тем, кто был до вас. Пробуем. Кто первый? Хорошо. Следующий. Прости. Хорошо. Вспомни свою позу, только как она была. Да, дальше. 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 Хорошо. Угу. Следующий. Хорошо. Повторяем точь-в-точь за тем, кто был до вас. Угу. Молодец. Дальше. Угу. Так. Последнее или нет еще? Теперь первый. Сравним. Ну, дополнили, но общие есть. Хотя бы руки остались на местах, уже неплохо. Голова в ту же сторону, да. Взгляд. Угу. Направление.
вопрос деталей. То есть вроде простая поза, и у нас, да, запомнились, где руки, нога даже. Уже неплохо, что не перевстали на другую ногу, да, не поменялись. Но вопрос деталей. То есть все вроде хорошо, но это как, знаете, мелочи, они важнее всего. Потому что вот вроде по форме вроде одно и то же, да, похоже. А если посмотреть уже на детали, то уже сразу видно, глаза в разные стороны смотрят, ну не в смысле у конкретного человека, а у ребят. Эмоции разные, здесь улыбка и вроде что за состояние? С надеждой смотрит вдаль, а здесь со скепсисом смотрит вниз, да, то есть по идее формы похожи, а содержание совершенно разное. То есть стараемся, сейчас делаем это еще раз, стараемся соблюсти максимально все тонкости и детали за предыдущим человеком. Не за первым, за предыдущим, чтобы у нас все-таки все плавно шло по линии. Пробуем. Пожалуйста, обратно. Кто первый теперь? Хорошо, молодец. Отлично. Ага. Да. Ты первый только запомни свою позу, да? Все полностью запомни. Молодец. Да, дальше. Хорошо. Ох, артист. Не подсказывайте. Мы должны же копировать предыдущего человека. Так, да. Угу. Хорошо. Кто еще? Следите, кто из вас последний будет. Так. Кто-то еще остался? Опять будешь последний? Хорошо. Так, все, первый, пожалуйста, сравним. Ага, в чем разница? Давайте подумаем вместе. Ну, потому что он, в принципе, выше, ну, взгляд, да, взгляд выше направлен. Да, в ногах. Но это же вопрос, да, не к тому, что последняя исполнительница сделала не так, как первая, да, к тому, что у нас перешло за всех этих участников и во что это превратилось. Что мы изменили? Мы изменили немного ногу, как она стоит, рука, да, если говорить про детали, позицию руки из такой воздушный, возвышенный взгляд был вдаль, а почему-то приходим мы к скепсису какому-то каждый раз, вот непонятно почему. Начинается хорошо, а заканчиваем почему-то такой уже более отрицательной, высокомерной, надменной эмоции. Как это получается, непонятно у вас, интересно. Приятно с вами поработать, пообщаться. Давайте распоемся, наверное, немножко, да? Я посмотрю диапазон, и вы мне что-то споете. Гузель очень красивая, красивый тембр, но абсолютно не работает диафрагма, диафрагмальное дыхание. У нас очень слабое дыхание. Да? Сами знаете уже, наверное, Ну, да. да? Что не хватает вам дыхания до конца фразы, вы неправильно его расходуете. И очень много выдыхаете на первые 2-3 нотки, вы уже все выдохнули. Вам полезно попеть в шарик. Мне все поверхностное, грудное, природное, женское, но не вокальное. Достаточно. Отдохнули, чуть сдули шарик. Вот так. Еще. А теперь 3 нотки. Шарик.
наперед надо? Не надо, нет, не надо назад. Не надувается шарик у вас? Я просто не знаю, как его с зубами или губами держать. Смотрите. Поэтому мой совет – петь в планке, работать над дыханием, найти свой объем вдоха. Хорошо, тогда делаем так. Наклоняемся. Делаем. Еще. А теперь наклонились. Наклонились. Ноги выпрямили. Еще как можно. Еще. Чувствуете? Вот она мышца. А теперь долго. Вот отсюда. Вот отсюда выдыхаем. Еще. Носом вдохнула вот сюда прям. Еще. И укреплять мышцы, корсет мышечный и найти точку опоры, потому что вдох нужно закрепить и правильно расходовать. Это основное направление. Темповую песню без музыки, прям сразу. Можно с припева? Да, сразу. Хисләремнең чәчкә гөле, өмметем хыялыма син, исемеңне кабатлавыда, шатлыкның үзенә тиң. Все, встаем. Мышцы вообще слабые. Мышцы слабые. Да? Не знаю. Нужно качать пресс, надо качать спину, нужно стоять в планке, петь, потому что вот эти мышцы нам нужны. А вы все здесь. Это легко, но это очень слабо. Здесь мышцы слабее. Вот эта мышца, она большая, сильная. Она нам нужна. Ее нужно подключить. Петь в планке обязательно. Да, прям вот максимально. Сколько можем, поем в планке. Это вообще известный метод укрепления дыхания. Самое важное для вас укрепить дыхание, потому что очень красивый тембр, сама очень красивая. Все есть природно, все есть. И темповая песня звучит красиво, и будет красиво, если встанет дыхание. Расход дыхания. То есть взяла, но удержать же потом надо еще. А мышцы не держат. Все вот, все сюда переходит, понимаете? Все переходит сюда. Поэтому самое главное – дыхание. Занимаемся дыханием, поем в планке, нюхаем цветочки, представляем. Ищем свой объем. У каждого он свой. У каждого свой объем легких. Рахмет. Эльвира Мифтахова исемле конкурсантыбыз белән якыннанрак танышыр өчен безнең иҗат төркеме беркемгә берни әйтми, шыпырт кына аның әнисенең туган көненә кайтып төште. Барлык туган-тумачалар шок хәлендә, Эльвира да аптырашта. Ә калганын әйдәгез бергәләп карыйбыз. Сәлам сезләргә, нурлы йөзләргә. Без бүген Башкортстан Республикасы Нефтекама каласында иң ерак нокталарның берсе булса да иң куркыныч нокталарның берсе, чөнки инде безнең килүебезне монда бер кеше дә белми. Катнашучыбыз Эльвира Мифтахованың әнисенең туган көне. Без хәзер бүләкләр алып, шундый чәйгә әйберләр алып керәбез өйгә. Эльвира, сәлам. Ничек хәле? Хәлләр әйбәт, сезнеке ничек? Безнеке әйбәт, без куркабыз бераз гына. Безне ничек анда кыйнап чыгармаячаклармы? Юк, кыйнамыйлар, ашаталар, чәй эчертәләр, тәмле шашлык та була. Ни өчен куркабыз? Чөнки синең әлеге проектта катнашуыңны әтиең белми бугаймы? Әтигә мин әйттем, бик шатланды. Бик шатланды. Алайса бераз гына күңелләргә җылы керде. Ләкин җылы кермәде, чөнки салкын. Эльвира, әйдә керәбез өйгә. Өйгә киттек. Исәнмесез? Булар куян килеп төштеләр. Biz апа, исәнмесез? Эльвира безне монда чакырды. Беренчедән сезне шушы матур күркәм юбилеегыз белән котлыйбыз. Бусын сезгә бүләккә. Әйдәгез, тутып торам. Алайса, әле каушап та калдыгыз бугаймы? Каушаттыгыз. Каушатмай телевизордан килеп керделәр. Без түргә үтсәк буламы? Хәзер барысын да аңлатам. Хәзер бар. Исәнмесез?
Исәрмесең. Барыгызга да аңлат. О, нинди кешеләр монда карагыз әле. Хөрмәтле кунаклар, сезнең шушы туганыгыз Эльвира Яңа Йолдыз дигән бик шәп проектта катнашкан финалга узды. Аңа алкышлыйк әле әйдәгез барыбыз да бергәләп. Әйе. Һәм без Казаннан, Татарстаннан килдек шушында бирегә барыгызны сезне төшерергә дип, сезнең белән аралашырга дип, сез ризамы? Biz риза, әйдәгез бергә, өстәлегезгә салыгыз. Кайсысы? Разиф абый кайсысы була буларның? Разиф абый юкмы әле? Тышка чыгып киткән әлеме? Әйтә, әтиеңне дә табып килик инде. О, мондагы халык, монда әйе. Разиф абый исәмсез? Исәмсез. Yok, min sizi başkaça karşı alırsınız diye uylagan indi hazır mında bizni kiri kuvup çıkarıp biz менә şu Яңа Йолдыз проектынан таныган булсагыз шулай бит сезгә кунакка килдек сез каршы түгелме? Рәхмәт, бик хуш килдегез, рәхмәт. Менә әйтегез әле менә барлык туганнардан сорыйсы килә. Эльвира балачактан бирле җырлыймы? Яшьтә 8 айлыкта җырлый башлаган устанма дип. Әйе, шушыннан китте инде аның җырлавы. Әле сөйләшә белмәйдер инде, җырлыйдыр ие. Менә монда туганнар утыралар, тагын җырлаучылар бармы менә монда сезнең арада? Айдардан кала менә теге. Айдарны беләбез, ие. Бөтенесе дә. Менә безнең Жизней башкорт җырларын бик матур итеп җырлый, әйе, озын итеп. Иртаны сәккәе торып бер Шушы Эльвираның әлеге проектта катнашканын белдеңме берәрегез? Белдек, барыбыздан белдек. Каян белдегез? Телевизордан. Карадыгыз инде, әйме? Разиф абый белмейди бу гаялыймы? Аның катнашканын ялгышмасам. Разиф абый ничегрәк белдегез, ничегрәк реакция? Мин аңа шул телевизордан күрсәткәндә генә әйттем. Шулаймы? Ниндирәк реакция булды? Ну, Эльвира ул талантлы бала, аның музыкальный белеме генә алып бетмәгән. Шуңа күрә башка конкурсларда да аның җиңәчәге билгеле. Аның врожденный таланты бар аның. Шуңа күрә мин ышанам. Менә алга таба хәзер шушы проектта дәвам итеп, бәлкем Алла теләсә җиңеп чыкса, каршы килмисезме? Иҗат белән җырлый башласа менә шулай. Айдар белән әле бер сәхнәләрдә дуэтлар җырлап, күрәселәр әле инде якты киләчәк. Без элегрәк искечә уйлый идем. Менә балаларга барсына да югары белем биреп, Эльвира ул төзүче инженер, аның белеме буенча. Мин дөньяда ансыда кирәк булыр дип, үзенең теләгендә аның сәхнә хыялы булды. Шуңа күрә хәзер мин үземне ышандырдым инде ул. Һәркем үзенең юлын үзе сайларга тиеш. Менә шуңа ышандым. Менә сезнең баян бар име? Менә шушы баянга хәзер бәлки җырлап алырбыз. Эльвираны җырлатырбыз. Менә теге сез бит әйтәсез шундый теге бәйрәмнәрдә җырлый дип. Менә бүген дә бәйрәм, шушы баянга җырласа каршы килмисезме? Үзе дә бик матур җырлый. Менә бергә җырлатабыз инде хәзер, әйе? Әйдә, бераз гына кунакларың утырып, бездән ял итсеннәр. Әйдә без синең белән аралашып алыйк. Әйдә, менә бүлмәң белән танышыйк. Бу инде синең үскән бүлмәме? Әйе, мин балачактан ук менә ничәнче елдан 2007 елдан Монда индеме? Нефтекамскида булай Илешләрдә турбыз. Илештә тудың. Монда бу синең шушы теге дәресләр хәзерләп, шушы бүлмә инде улаймы? Әйе. Килләр алган. Менә әйдә менә монда хәзер күчик шушы җиргә, әйме? Монда безнең нәрсәләр бар гомумән? Монда синең теге бренди истәлекле әйберләрең бармы? Монда хәзер инде безнең балаларыбызның, безнең племяшкаларыбызның уенчыклары. Синең улыңның? Әйе, минем улымның. Исеме ничек әле? Әсхәт. Әсхәт. Ничә яшь? 3 яшь. 3 яшь. Әничә Әсхәт шундый матур теге борынгыда түгел инде теге хәзерге заман исеме түгел, әйме теге. Ничә Әсхәт дип сайладыгыз? Китапта таптым да миңа бу ошады. Шулай сойланды. Әсхәт Кимович?
Асхат Рамилевич. Асхат Рамилевич, ул мондамысың әле? Әйе, монда. Монда яра без соңрак күрсәтербез аны. Сез бит инде гаилә корып җибәргәч беренче вакыт, берникадәр вакыт Мәскәүдә тордыгыз бугаймы? Әйе, Мәскәүдә 3-4 ел тордык инде. Һәм инде хәзер Иннополиста торабыз, чөнки Мәскәү гаилә өчен, минем өчен дөрес, күбрәк карьера өчен инде, Мәскәү. Карьера өчен дә һәм комфортнее жить там, где все близко, рядом, монда мәктәбе дә бар, садиги да бар, барсы да. Мен әйтәр, синең йөрәгең ничек алды, Рамил? Иң баштан инде ул беренчедән ул эшчән. Шунысы бик ошады. Әйдә менә шулай, эшчән, санап барабыз. Әйе, беренчедән эшчән. Һәм инде икенчедән ул мине поддерживать итә, минем җырлавыма каршы булмады. Һәм инде шул минем йөрәгемне яулады. Я услышал, как Эльвира поет песню о маме, как она раскрывается, и очень красивая девушка. И у меня интерес возник, я захотел познакомиться. Мен инде бик аптырашта калдым. Эльвира, ул кияү безнең Эльвира кырына әйтмәгенә килеп керде инде, шулай сезнең сымак. Әйтмәгенә бик капыл килеп керде. Нигә без 8 март көнне иде бу. Biz indi kibetке киткәнек, балалар өйдә калганнар ие. Ул килгәндә миңа кызлар шылтыраталар. Әни, син беләсең безгә кем килгәнен диләр. Белмәйм димен, кайта әле өйдә диләр. Кайтсак, безнең өйдә бер егет утырып тора. Ondan кире кем соң ул димен. Эльвира үзе дә, әни ди, бу минем арттан йөргән егет инде ул дия. Бемәйтәм, бик зур түгелме соң ул димен, бик яше зурлашаган бит. Бемә шулай инде ди. Үзе дә аптыраган, Эльвирага да әйтмәк килгән бит ул. Менә синең бит инде әйттең, син арабызда 11 ел димме? Шушы мәгълүматны әти-әнигә әйткәч, алар әллә ни теге каршы килмәделәрме? Ну, иң беренчедән удивились, очень сильно удивились. Һәм инде көтмәгәннәр иде. Мин бит инде әзрәк күрешкән вакытта бик сөйләмәгән идем, чөнки минем өчен дә ул бик как-то показалось очень, как сказать, сәер тоелды. Әйе, сәер тоелды. Һәм инде соңнан белә башлагач кешене, икенче яктан карагач, миңа бик ошап китте. Әзрәк кенә булды инде сомнение, то что бик зур инде. Но безнең Эльвира бит ул развитый кеше булгач инде киң ниткәш, как бы миңа кажется, аларның аермалары да сизелми. Иннополиста торасыз хәзер, име? Син шунда эшлисең димәк, име? Әйе, городское пространство Artspace дигән. Кем булып эшлисең? Администратор булып эшлим. Администратор. Син белмәң буенча син аграр университетны бетердең бугаймы Уфада? Әйе, мин инженер-эколог. Һәм инде укыганда да мин җырлап йөридем. Гел конкурста катнашып, төрле студенческие мероприятия, вот мы по городам ездили, Мәскәүгә дә барып кайтадык, Санкт-Петербургка да. Ул бик актив булды. Менә иртән йокыдан торгач, аңа обязательно матур күлмәк кияргә кирәк иде. Башына эшләпә, бандик тактыра эшләпә, кия башына обязательно кияргә кирәк. И еще сандалик кияргә кирәк. Менә 11-нче сыйныфны бетергәч, син бит инде аграркага укырга кирдең. Анда укырга керәчәгеңне син шул алдан укыла идеңме инде? Белә идем, мин Казанга да документларны подавала, ләкин Уфа кырдарак булгач, әти шулай дип мине переубедили. Аграрный мен үзем кызыл дипломга бетердем вакытында. Шундан күп еллар җитәкче булып эшләдем. Шунда төзелеш бүлекчәсе ачтылар. Мен төзелеш буенча. Шуңа мен үзем төзүчегә гашык кеше. Төзүчеләр алар бер вакытта да бетә торган түгел. Шуңа күрә Эльвирадан төзүче ясыйсы килгән иде. Бул строитель буласыңмы дигәч, булам дигән инде. Алай теге җир белән ныклап кына может быть үзе дә нитмәгән, но җиргә бик үзе керәсе килгәндер. Әти-әнигә үпкән юкмы синең барыбер менә теге вакытында, бәлки мәдәният өлкәсенә бармаганга? Юк, үпкәм юк. Ни в коем случае ул бит инде аларның воспитание буенча шулай килгән электән һәм инде без үзебезнең балаларыбызга хәзер икенче төрле воспитание бирәбез. Шуңа ул шулай бара инде поэтапно. Синең анда теге төп көндәшең кем? Самый главный соперник дип әйтәбез инде, диме? Теге кемнән син куркасың? Яки инде синең фикереңчә син барысыннан да көчлерәкме? Мен әйтим. Эй. Акбулат. Соңнан инде Калимуллин, Ислам Калимуллин бик ошады.
и Радиф Валиев. Ранис Ранис. Валиев. Бек талантлы балалар. Қызлардан? Қызлардан мен. Оңаш болды. Сахнаға рақип болып шығашақсың ма, яки инде Эльвира Мифтахова? Мифтахова деп ойлаймын. Бәлки бірер екінші есім алып, бір генә есім. Ойлап шығарырбыз. Чөнки рақип былай да бар инде. Әйдә менә бераз күз аллаганың бармы? Ниндирәк исем, ниндирәк тәхәллүс, псевдоним уйлаганың бар? Ну, исем белән связано. Эльвира, может, как-то Эльли кебекрак, может, Эльрак. Эльрак, можно. Ракель. Ракель. О, Ракель. Каршы алыңыз сәхнәдә Ракель. Нормально, красиво. Ярар, Ракель. Хәзер без барыйк табынга. Нәфисә әйттегез әле, менә без хәзер шулай торып көтелмәгәндә килеп кирдек бит инде. Без киткәч эләкмиме аннарсың Эльвирага? Юк инде. Булай мондый яхшы уйлар белән килгән кешеләр өчен нишләп эләктерәбез, юк? Тагын әле теге узак еллар менә шундый түгәрәк өстәл артында җыелып шулай бит. Тагы да өстәле барсын кешеләр дә менә шундый матур теләкләр сезгә. Һәммә барчагызга да. Рәхмәт. Бу бик истә кала торган юбилей булды инде. С тобой такая просьба у меня, так будем с тобой работать. Любую историю придумываешь, какую-то о себе. Мне потому что главное понять не просто, что ты рассказываешь, а то, как ты это говоришь. Я послушаю и попробуем подкорректировать какие-то моменты. И все очень просто. Меня зовут Муза, мне 33 года. Я воспитываю 2 дочек, девочек. В данный момент очень счастлива, довольна всем. Есть, конечно, моменты, где мне бы хотелось бы дополнить. Ну, думаю, что со временем все будет хорошо и все будет отлично. Хорошо. Хорошо. Сделаем вот что. Иди сюда. Очень такая история у тебя, она и личная, и при этом и трогательная. Хотя вроде ничего трогательного и личного такого прям не сказала, просто про себя рассказала. Но у тебя внутренне так все это прям... Давай попробуем теперь сделать, вот, как знаешь, сломать такую свою историю, подачу, и попробуй сделать другую. Вот, смотри, очень просто. Толкаем стену, прям встань вот с другой стороны, точнее, как тебе удобно. И толкаем стену, пытаясь ее реально сдвинуть, только максимально боремся. Давай, чтобы я тебя слышала, понимала, видела твою работу при этом. Меня зовут Фануза. А теперь громко, иначе я не услышу тебя. Фануза, так. Не слышу, сколько лет, давай. 33? Сколько? Громче давай. 33. Еще громче можешь. 33. Вот, еще громче. 33. Отлично. Дальше. Только не сбрасывай состояние вот это вот, когда ты борешься, чтобы мне эту историю рассказать. Давай. Воспитываю 2 дочек. Громче. Девочек. Так. Как зовут? Старшую зовут Толкай Сюмбель. стену. Еще раз. Старшую зовут Сюмбель. Так, а отлично. Эльвина. Прекрасно. Давай, только борись при этом. Думай не о том, как ты выглядишь сейчас, и вообще ни о чем, а о том, что нужно сдвинуть стену и при этом мне рассказать свою историю. Давай. Дальше. Счастлива? Счастлива. Громче На скажи. сегодняшний день я очень счастлива. Что-то Всем незаметно по довольна. тебе. Давай еще. Скажи, чтобы я так, чтобы я поверила в это теперь. Давай, борись. На сегодняшний день я очень счастлива. Всем, что у меня есть. Вот, теперь верю. А до этого не поверила. До этого я услышала и не поверила. Энергия нужна. Энергия, понимаешь? Да. В каждом слове нужна энергия. Иначе, если я артист, я вышла. Меня зовут Фануза, у меня 2 дочки, 33 года. Ну все, конец жизни. Все, я сейчас счастлива. А глаза такие. И очень же и красиво, все и здорово, но не верю, потому что как будто сама не веришь. Поборола, сейчас доказала мне. Не сложно ведь? Нет, не сложно. Чтобы на сцене так же. Это простой актерский прием. Мы обманываем свое тело, свою психофизику сейчас. Мы делаем физическое напряжение. Таким образом у нас раскачивается внутри наша вся психофизика, энергия вся. И мы начинаем поддавать жару, так сказать. И когда мы нашли эту опору, то опора и в голосе появляется. Понимаешь? Это очень простой способ обмануть свой организм.
И такое упражнение, это обычно, это никак не связано с чем-то фантастическим. Просто перед тем, как выйти на сцену, например, или говорить что-то, потолкала стену за кулисами, и все, и вышло. Очень бережное отношение к себе, и это очень правильно, потому что, конечно же, кто будет беречь нас, если не мы сами, в первую очередь, особенно девочки, особенно матери, особенно девочек. Но с аккуратностью затрачивать себя тоже нужно. Не потому, что нужно быть вызывающим и слишком ярким и захватывать публику, потому что хочется от артиста его энергию, которую он дает зрителям, зритель отправляет ее обратно, и получается обмен. А если артист не будет давать энергию, то этого обмена не будет. Тогда и нет смысла выступать. Расскажи мне, есть какие-то у тебя сложности, опять же, вот, когда был кастинг, когда ты поешь со своим движением, со своим телом, со своими движениями? Знаешь, есть движения, с движениями проблемы есть, конкретно с движениями, потому что я уже выступаю на сцене довольно долго, так как езжу на гастроли, бывает, с другими артистами татарской эстрады, вот, с разными. И на сцене бывает такое, то, что не совсем хватает знаний именно в сценическом, то есть в сценическом постановке не хватает, так сказать. Сценической постановки мне не хватает. Я не знаю, как правильно во время дропов правильно двигаться, какие движения, так как не обучен этому. Я двигаюсь в ритм песни, то есть пою, с залом разговариваю, но когда играет клевый момент трека, то есть я не могу придумать какие-то движения, то есть начать двигаться именно обученно. Сам пытаюсь двигаться, но получается как-то, это так. То есть немножко не хватает техники. Да, я правильно понимаю? Вот, поэтому, собственно говоря, одно из того, что я пришел в этот проект, научиться именно. Обучиться. Супер, ну хорошо. Давай тогда посмотрим на примере какой-нибудь песенки. То есть вот, может быть, кто-то на кастинге исполнял, может что-то. И попробуем что-то придумать. Какое движение, давай. Что-нибудь исполним. Зәңгәр томан күкне сырган, ялгызлыктан йөрәк туңган, сөю эзләп томаннарда, адашып ла йөрим һаман, йөрәгемнең ярасы хәлле, томаннарга керәм әле, югалтырга теләмим, мин сине эзләп табам әле. Хорошо, молодца. Знаешь, что я сейчас заметил? То есть верх у тебя прям подвижный. То есть вверх, а низ да, почти на месте. Да, то есть никуда не двигается. Попробуй сейчас то же самое, да, но вот используй все, от колонны до колонны, все пространство, да, сюда уйти, сюда пойти, как подпрыгнуть, еще что-то, ну какие-то моментики. Зәңгәр томан җиргә кунган, әйтерсең лә көзге юрган, шул томаннар арасында минем бәхет сине җуйган, йөрәгемнең ярасы хәлле, томаннарга керәм әле, югалтырга теләмим, мин сине эзләп табам әле, югалтырга теләмим, мин сине эзләп табам әле. Супер. То есть, хорошо, тогда сейчас мы с тобой изучим одно движение. Лунная походка. Значит, что мы делаем? Смотри, встаем. Оно тебе поможет, как раз ты вот сюда пошел, да я прям увидел, что вот оно у тебя пошла. То есть, что мы делаем? Одна нога у нас стоит на стопне, вторая на носке. Вот. Теперь, когда мы переносим вес на эту ногу, мы чувствуем, что эту мы можем спокойно поднять. Вот она спокойно поднимается. А почти не касается пола. Вот проведи ей. Да, вот. Соответственно, она ушла назад, раз, поменялась. Да. Только теперь попробуй почти вот не касаться. Вот почти по воздуху. Ага. Да, только прям... Хотел, корпус вперед уходит. Да, корпус вперед. А он тоже, вот как бы у тебя нога ушла, и корпус остается на месте. Раз, два. И поехали. Да. Противовес руки вперед тоже вывести. Ну, в принципе, ты можешь руки вперед, ты можешь какое-то движение сделать, можешь в этот момент назад. Сейчас смотри, да, когда двигаешься. Да. Вот, соответственно, да. Такой слай.
Да. И вот как раз ты там побежал, да, попал, и вот пошел, хоп, сюда развернулся что-то к залу. Да. Да? Клево, Вот клево. одно движение. Go, брат. Погнали. Погнали. Зәңгәр тыман күкне сырған, ялгызлыктан йөрәк туңган, кулым сузам сиңа таба. Араларда зәңгәр тыман, йөрәгемнең ярсу хәле, тыманнарга керәм әле. Калдырга теләмим мин, сине эзләп табам әле. Йөрәгемнең ярсу хәле, тыманнарга керәм әле. Югалтырга теләмим мин, сине эзләп табам әле. Супер! Крутяк, молодец! Сразу, да, энергия, очень здорово, очень здорово. И сейчас что еще попрошу, возьми стул. Это будет весело. Значит, представь, вот о чем песня? Ты что поешь? О том, как туман накрыл все вокруг, и то, что я остался без тебя, а ты в нем. Вот все, отлично. Подальше немножко стульчик. Вот, стоп. Представь, что стул, это сейчас вот эта твоя женщина, которую ты не можешь найти. Представь, вот сейчас поработай именно. У тебя движение, твое тело, оно расслабленное, оно расколбас, это здорово. Теперь немножко попробуй, может быть, даже зажаться в движениях, да, но сделать их точнее. Зәңгәр тыман тозак кырган, хәтта сайрар кышлары тынган, кулым сузам сиңа таба, араларда зәңгәр тыман, йөрәгемнең ярсу хәле, тыманнарга керәм әле, югалтырга теләмим мин, сине эзләп табам әле, йөрәгемнең ярсу хәле, тыманнарга керәм әле, югалтырга теләмим мин, сине эзләп табам әле. Попробуй сейчас немножко плавнее свою пластику. То есть резкая она у тебя есть. Теперь давай найдем ее плавность. Поехали. Зәңгәр тыман җиргә кунган, әйтерсең лә көзгә юрган. Шул тыманнар арасында минем бәхет сине җуйган. Йөрәгемнең ярсу хәле, тыманнарга керәм әле, югалтырга теләмим мин, сине эзләп табам әле. Йөрәгемнең ярсу хәле, тыманнарга керәм әле, югалтырга теләмим мин, сине эзләп табам әле. Ага, хорошо. Что я тебе могу посоветовать, да? Посоветовать вот немножко поработать, потому что я чувствую, что это тебе понадобится. То есть, опять же, вот я сказал, вот эта экстравагантная пластика, она есть, да, ты можешь ей пользоваться. Попробуй еще найди и пластичность, плавность движений. То есть, вот прям встань у зеркала и посмотри, как твоя рука двигается, да? Как твое тело зайдет. Вот прям, чтобы волнообразно все твое движение, тело могло действовать. Сез соңгы тапкыр туган көндә кайчан рәхәтләнеп күңел ачтыгыз? Бүген 20 ноябрь. Радик Шәрәфиевның туган көне һәм безнең конкурсантлар аңа сюрприз әзерләгән. Әйдәгез, Радикның туган көненә. Радик каршы түгел. Борчылмагыз. Радик, дулкынланасыңмы? Әлбәттә дулкынланам. Менә күзләреңне бәйләп, шулай каядыр алып килсәннәр. Юк, менә ничек уйлыйсың, кайда без хәзер? Мин нәрсә әйтергә дә куркам. Менә музыка гына ишеткәч, сәүдә үзәгедер дип бәлки уйлыйм. Ага, кулаклар бренди исме тәмме тоясыңмы? Гомумән тәм ис тоясыңмы? Тәмле исләр, попкорн исләр дип әйтәм соң инде шундый. Исләр бар. Кызлар исе бардыр әлеме? Әлбәттә, кызлар исе инде ул мине һәр вакыт. Борынны капласалар да сизеләйме сиңа? Әлбәттә. Әйдә хәзер без сине озак көттермибез. Керәбезме? Радик, достым, хәзер инде Аллага тапшырып, күзләреңне ачсаң була, күзләреңне чишсәң була. Әйдә. Әзерме син? Әзер икәнен күрәм. Киттек. Ачасыңмы? Әйдә. Рәхмәт бик зур. Эмоцияларың нинди? Мен не ожидал. Мен, Туган көнең белән!
Туған күні міне! Бар құшақлар, құшақлайды! Қараңғыда юғалма, бақытлы бол қайрат көрме, сағыныштарға оралма. Туған күнің яқты болсын, қараңғыда юғалма. Һәм білесіңме, мен сиңа өзім үстән әзірледім, мында шуңа күрәйді, әлеге үстәлге кірәйді. Yok, барлық қатнашушылар, сіздің іш мә байтыңыз әлі біз мында кірді. Әфәрин, әйдәгіз, отырышабыз! Радик, сені шын көңілден туған күнің білән құтлыйбыз. Сиңа сәләмәтлек, саулық, бәхет, мәхәббәт, күп сәяхәт. Самое главное, исәнлек, саулык, брат. Көш. Шын дуслар. Байлық. Яңа гитара. Тормышыңда ақ юллар. Хыяларың шыңға ашсын. Сайлаған юлыңнан тайпылма. Хөрмәтле дуслар, минем икенче гаиләм. Сезгә бик зур рәхмәт, шундый миңа зур күчтәнәч ясаганыгыз өчен. Һәм минем туган көнемдә минем белән бергә булганыгыз өчен. Ура! Сигезенче серия тәмам. Bir adnaga яңа йолдыз проекты сезнең белән саубулашып тора. Сез адна дәвамында конкурсантларыбызны безнең социаль шелтәрләр аша күзәтә аласыз. Актив булыгыз. Чөнки алга барган сайын аларга сезнең теләктәшлек тагы да күбрәк кирәк. Мин Гөлназ Сәфәрова сезнең белән саубулашам. Тагын bir аднадан шушы урында, шушы вакытта күрешербез. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз.